Ақтөбе инвалидтар жамғияты қойған концерт бір тында өтті. Өзі шәнәр халық көңілін мұңлы жырлары, дәртлі биюләре білән генә түгел, гадиликләре белән дә яулады. Біз үзебездә кешегә ярдәм итәргә бик шат. Үзебез бүтән эшләрне үзебез эшлибез, ашаргасын пешерәбез. Бүтән эшен үзебез эшлибез. Мин бәйлим, 9 карау инструментларда уйныйбыз. Җырлыйбыз, русча да, татарча да. Яшерәк чагымда шигырьләр язадырым. Ну мин дөресен әйткәндә урыс телендә укыгач, Уфада интернат мәктәбендә мин инде урысча язадырган имелек шигырьләр. Нас очень хорошо принимают. Мы здесь уже не в первый раз. Муслимова находимся, выступаем. Ну, сегодняшний концерт очень радостно, что мы детям все вырученные средства будут оказана помощь для детей. Концертта иске корамалуу шеннәрдә чыгыш ясады. Балалар чыгышында тамашачылар яратып кабул итте. Her vakit şurayı sanatını jarashtık. Var şuralara da katılışabız. Motor konsertlerinden de kalgan yok. Çünkü benim eliyim garmonçu, eliyim jırlarga bir yerge jaratadır ya. Ben özüm de bir yerge yaratan. Mine ulu yaşta uluğuma koyramastan. Her vakit sahneye münesikile. Her vakit nişikler kişilerinin көңіліне шатлық үстесі келе. Бұл түркім білен мен енді бір ел бейленген. Миямында бейбашый. Келешекте өзімнің тұрмышымның сәңғат білен бейлісім келе. Ақтөбенің инвалидлар жамғияты мөслимләргә концерт программасын беренче генә тапкыр тәкъдим итми. Мөслимдә узган мәдәни чараларда да катнашканнары бар. Мөслимне үз итүләре юкка түгел. Ақтөбе инвалидлар жамғияты җитәкчесе районыбызның Яңа Карамалы авылы кызы Ләйлә Карамова. Җырлы язмышлар төркемен оештыруына да быел 8 ел тулган. Мен Ақтөбенең инвалидлар оешмасын җитәкләгәч, мен үземнең мөслимдә ярдәмгә мохтаҗларга да онытмыйм. Шакмак кызына менә ярдәм иттек шулай бу. Без инде ничә тапкыр, хәзер 5-6 тапкыр мөслимгә хәйрия эшчелек концертлары белән килдек. Без катыр режимдагы төрмәләрдә йөрибез, Казанда, Әлмәттә. Гомумән безнең өчен кеше аеру дигән әйбер юк. Бөтен халыкта безне кулчабалар икән. Ул безнең яраткан тамашачыбыз. Менә без шушы хәйрия концертын куйдык менә әле төгатнада гына Актаныш үзәгендә һәм хәйрия яшигә куйган идек. Шул хәйрия яшигендә куелган ярдәмне без концерт биткәнче шутлап район җитәкчелегенә балаларга мәктәпкә әзерләнү өчен тапшырдык. Булады geçte мен йөгереп килдем. Чөнки бу авыр вакытта илебезгә төшкән авырлыкларны җиңеп, азна кайдан хәтле җырлаучылар монда концерт килә дигәчтән мин инде бу хәтле кешеләрне җыеп, урамда күңелле итеп концерт булганга сөенә килдем. Бу хәтле күңелле җырлар, ул күңелле биюләр менә бөтен халык берләшеп фонтан янында шундый матур табигатьтә концерт булуы безгә рәхмәт оештыручыларга. Концерт вакытында 7000 сум акча җыелды. Шуның 2000 күп балалы 2 гаиләгә бүлеп бирелде. 5000 сум акча мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында аз керемле күп балалы гаиләләргә ярдәм итү өчен район мәгариф бүлегенә тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.